Халыкта Мулласы нинди мәхәлләсе шундый була дигән әйтем бар. Борынгы бабаларыбыз хак әйткән. Бу яктан Ишевск татарларына да бәхет елмайган. Моннан 10 ел элек Бистә мәчетенә имам итеп, Уфа Ислам университетында белем алган Наил Гыйззәтулловны билгелиләр. Ул үзенең беренче көннән үк дин белән телне өйрәтүне үзенә максат итеп куя. Бабаларыбыз инде иманны шушы гырыф гадәт тел белән динне саклап калдылар. Шуның өчен инде татарларның да инде биекендә яшьләре без әйтсә дә, что дингенә тел булмаса да ярый дингенә булсын ди сүз ул дөрес сүз түгел. Шуның өчен безнең телебез беренче динебез дә булыр, динебез янда телебез булырга кирәк. Наил хәзрәт имамлык итә торган мәчетнең күп кырлы эшчәнлеге хакында мәхәлләнең 30 еллыгына багышланган мәҗлестә катнашучы җитәкчеләр дә ассызыклап сөйләде. Өлкән мөфтие зак еллар дәвамында мәчет эшчәнлегенә ярдәм итүчеләргә бүләкләр тапшырды. Бу мәчет эшчәнлеге чынлап та күпләргә үрнәк. Мәчетнең балалар өчен татар телен, халкыбызның бай мәдәниятын һәм әдәбиятын өйрәнү буенча курслар ачып җибәрү дә мактауга лаек. Балалар урыс алфавитында 30 хәреф. Безнең татар алфавитында 39 хәреф. Менә алар хәрефе, менә J хәрефе, Н хәрефе, хәрефе, Ü хәрефе, Х хәрефе. Әлге дәресләрне гомер буе хисапчы булып эшләгән. Бүген өлкәнең туган тел оешмасы рәисе Саняпа Хисаметдинова алып бара. Безнең Ишевкада укытылмый бит инде мәктәптә татар теле. Шулай итеп без менә мәчеттә укытырга ниятләдек. Октябрь айыннан тотындык. Октябрь айыннан инде менә шулай балалар килделәр, әзерләнәбез. Саняпа мәчеткә йөрүче сабыйларны бер төрлелек белән ялыктырмас өчен аларны шәһәргә алып бара. Анда узучы һәр төрле әдәби, мәдәни чараларда катнаштыра. Аларны менә алып килдек, юлка бәйрәменә дә алып килдек, татар мәдәни үзәгенә алып киләбез. Алар бик шатланып инде менә апа тагын кая алып барасыз дип шатланып торалар алар менә. Аларның дәрес биткәннән соң аларны мин конфет белән сыйлыйм, тырышам балаларны. Алар инде менә шигырьләрне дә, алар бит әлегә кадәр әнине дә мамы гына иде. Бит, хәзер алар менә бер-берсе белән аралашалар. Телне, динне саклау, аны яшь буынга өйрәтү буенча зур эшчәнлек алып баручы Саняпа бу эшкә ата-аналарның гына түгел, әби-бабайларның да битараф булуына борчыла. Монда телне өйрәнгән балалар ия кайткач әти-әниләрен үзләре татарчага өйрәтәләр ди. Хәзер алар менә кайталар. Дәрестән кайткач, әти-әнигезгә шулай әйтегез, менә шулай әйтегез дип мен моны да әйтеп җибәрәм. Алар кайткачтан менә әниләре белән, әтиләре белән татарча сөйләшеп киткән. Алар инде бик рәхмәтле. Мәчет имамы Наил хәзрәт быел каникул вакытында балалар өчен җәйге лагерьда оештырырга ниятли. Бу да үзенә күрә сабыйларны яңа уку елында якшәмбе мәктәбенә җәлеп итү өчен бер адым булачак. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.